Адам баласы жер йөзенә килгәч, үзенең төп юнәлешен, төп хезмәтен яшьтән үк тәгаенли һәм гомер буена әнә шул һөнәренә тугры булып эшләвен, яшәвен дәвам итә. Кайберәүләр исә күңеленә, җанына якын эшне еллар узгач кына, бәлкем кайберәүләр ылгайгач кына табалар. Менә бүген безгә килгән кунагыбыз да тормыш юлын бер юнәлештә башласа, инде гомер үткән саен ул үзен гомумән капма-каршы юнәлештә таба. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бүген бездә кунакта Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе, фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясе лауреаты Рифат әфәнде Җамал. Исәнмесез, Рифат әфәнде? Исәнмесез. Инде бүгенге тапшыру исеме үк әйтеп тора, язмыш, язмыш дип. Тапшыруыбызны шундый сораудан башлыйм әле. Сез язмышыгыздан канәгатьме? Менә әле сез санап киттегез. Шуннан соң да мин язмышымнан канәгать булмасам, бу инде ятсызлык булыр иде язмышка карата. Җитмәсә әле минем гаиләм, эш балам. Шуңа күрә мин язмышымнан канәгать, чөнки алар бөтенесе исән-сау. Әти-әниләрем 84 яшьтә киттеләр, икесе бергә. Әлегә бик канәгать. Менә язмыш дигәч, күп кеше язмыш сүзен һәр вакытта ниндидер бер катлаулы, авыр, бәхетсезлек белән бәйли. Язмыш бит ул бәхетле дә булырга мөмкин, шулай бит? Менә русча әйткәндә мин үзем фаталист. Шул язмыш дигән сүз инде. Мин шуңа ышанам. Мин әйтеп киттем инде, мин теге алдан язылган дип уйламыйм. Чөнки минем тәкъдирдә язган диләр, кемнәр укыган икән дип язган юлларым да бар. Ләкин шул ук вакытта язмышның үз кануннары бар. Ул кануннар хәтта физика, химия кануннарыннан да үстенрәк булырга мөмкин. Нәрсәдән гыйбарәт ул кануннар? Менә әйтеп китәм, сез беләсезме икән, үз вакытында инде 50-80 елларны узган гасырның Көньяк Америкада 10 000 метрдагы самолетны яшен сугып, ул таралып, шуннан бер кыз бала егылып төшеп, исән калып, бер атна кешеләргә чыга. Ну бу беленчектә булырга тиеш түгел. 10 000 километрдан биеклектән төшеп, кешенең исән калуы мөгъҗиза. Аның язмышы шундый булган. Ул ниндидер үстәнле түгел. Менә шулай тиеш булган. Аңлап тора, сез фаталист, димәк сез атеист. Мин атеист. Атеист. Кем язасын алайса ул язмышны? Шулай язылган. Менә ул турда минем уйлаганнар күп инде ул. Чөнки менә мин күп бүләкләр иясе һәм саныйм, ул минеке түгел дип. Кемнеке? Менә әти-әни, табигать, язмыш, менә булар, чөнки әти-әнидән килгән геннар. Туганда ук ниндидер акыл булган. Кешедә акыл бар икән, ул төрле-төрле өлкәләрдә эшли ала. Әгәр дә анда акыл, ләкин шул ук вакытта минем акыл туфрак, белем ашлама. Ашланмаган җирләр ташлана дип. Шуның өстенә күрәсең, мин гомерем буе дип беренче класска керүгә мин ничектер бик күп укый башладым. Күрше авылда әле китапхана, кыш көне бураннарда барып, алып, ул китапхананы мин практически укып чыктым, Ленин томнарыннан башкасын. Горкины кабатлап әйтәм, всем хорошему, что у меня есть, я обязан книгам. Китаплар. Минем китап кулы дигән шигырем дә бар. Мин китап кулым бул. Китапны укыганда уйлыйсың. Нәрсә әйтергә тели бу автор. Аны уйламасаң да ул сиңа подсознательно кертеп җибәрә үзенең фикерләрен, уйларын. Менә шушы ике әйбер миңа һәм нык
организм. Мен гаят кішілі организм. Әгер де кішінің йөрәге нық болмай екен, билгеле ул эшлей алмый. Йөрәк ул мотор. Машинаның моторы нинди? Менә без ат кешеле дибез. Мин гомерем буе 16 сәгать эшләдем. 12 сәгать кичке минем эш вакыты битү чамасы була торган ди. Моның өчен чынлап та армый торган йөрәк кирәк. Армый торган йөрәк кирәк. Шуңа күрә минем гаять көчле организм, ул мин үземнең организмыма хәзер шанам. Әгәр дә ул теләми икән, мин хәзер дә фитнеска йөрим. Зур нагрузка бирәм. 2 сәгать спортзал, аннары бассейн. Булар барысы да әтиянидән, табигатьтән миңа бирелгән. Бу минем уңыш түгел. Әлбәттә, сезнең фәлсәфәгездә хаклык бар. Мин бәхәсләшмим, тамашачылар да килешәдер дип уйлыйм. Әйтәм, гафу үтенәм, сүзегезне бүлдем. Үземә мин кай вакыт әйтәм, Рифат, син мактанма. Сиңа күп бирелгән икән, бу әле синең уңыш түгел. Әдәм баласына кайберсенә аяк кул да бирми. Аяк кул да бирми. Сиңа үйіп биргән, рәхмәтлегенә булырга мөмкин. Рәхмәтлегенә булырга мөмкин. Әтияне дип сүз башладык бит инде, тамырлар, геннар дибез бит инде. Әтиянегез турында сөйләсәгез, сез кайсы яктан, кайда туып-үстегез, сез кем сезнең әтиянегез? Мин Арча районының Мирҗәм авылыннан. Нигә моңа күпләп бирә? Нигә җитә Аллаһы? Мин Алланың кулы түгел. Мин яраткан баласы. Бу үзенә күрә инде. Чөнки күп чиракта мин Ходай сүзен еш кулланам. Үзегез әйтегез, үзегез Аллаһның баласы дип әйтәсез. Мин аңлап бетермим сезне. Ул табигать сүзен алыштырадыр. Һәм монда каршылык та юк. Ул бит менә һәрбер кеше нәрсәгәдер шаны. Мин кешеләргә шанам. Кай вакыт наивныйрак та шанам, дөрес булмыйча да шанам. Ләкин шуның белән яшим. Миңа җиңел яшәр. Мин үчләнеп, минем ярат дигән шигыремдә бар. Яраткан кеше җиңел яши. Хөсетләнмичә. Мин шушы кичкенә генә авылда тудым, ләкин ул атаклы авыл. Әле мин аны тикшереп карыйсым бар. Кеше санына килгәндә безнең авыл кеше санына иң күп герой биргән авыл түгел микән хәтта СССРда дип. Безнең авылдан бер Советлар Союзы герое һәм 2 хезмәт герое чыккан. 100 хуҗалыклы авылдан. Шуның өстенә минем әти-әниләр дә бик көчле кешеләр иде. Әти Җамалетдин Курбанов гомере буе колхоз председателе урынбасары, авыл советы секретаре, түзү бригадиры, менә хәзер аңлыйм, мин ул прораб булган. Бригадир исеме генә булса да, чөнки мин аның вазифаларын беләм, бүгенге көндә мин инде вазифаларга карап, ул прораб кебек булган. Әни тирә-янда бердән-бер сугышта катнашкан кеше, аның Забаевый заслуги медален аңа Рокоссовский орелны алган көнне тапшырган, ялгышмасам, ул Курский дугада да сугышкан коммунист, ул миңа аннан да килә. 2004 елга кадәр үлгәнче взнос түләп торды. Мин әйтәдем, әни, син бит взносның кемгә барганын да белмисең. Ник син? Улым мин үзем өчен җавап бирәм. Менә безнең гаилә шундый иде. Алар таза хәлле иде. Әни гомер буе балалар бакчасы мөдире, ясел мөдире булып торды. Әвеш-түш китереп торалар яны. Алар икесе дә бик авторитетлы кешеләр иде. Таза хәл авылда беренче безнең патефон бар иде. Ул инде патефон авылда бик сирәк кеше дә буладыр. Аннары беренче радиолын алдылар, беренче велосипед безнең гаиләдә булды. Мин гаять көчле идем, минем кичкенә чакта кушаматымда аю иде. Аннары мин инде спорт белән дә шөгыльләнеп, нык шөгыльләндем, хәтта тренер да булып эшләдем. Укыдым яхшы, акыл да бар. Мин бер кем менән дә бер нәрсәдә көнләшмәдем. Һәм шуңа күрә хәзер дә көнләшмәдем.
Ул бик оңай сыйфат, менә шушы көнләшә белмәү. Көнләшү белән, әйтәләр бит әле, шундый уңай азарт дигән әйбер бар. Яхшы мәгънәдә азарт. Алар икесе әйбер. Сездә азарт булгандыр. Мин азартлы кеше. Мин гаять менә нәрсә беләндер шөгыльләнә башласам, мин аны яхшы дәрәҗәгә җиткергә тиеш. Минем дача Казанка ярында. Бер вакыт хәзер минем мин бакчасы да инде, күп чәчәкләр дә инде, 250 төрле чәчәк бар. Субханалла. Ике кияү малай резин көймәләр белән балык тоталар. Имени дә чакыралар. Әйдә, бабай, бергә балык тотабыз. Мәйтәм, егетләр. Мин нәрсә белән булса да шөгыльләнәм икән, мин аның белән бик каты шөгыльләнәм. Әгәр мин мәйтәм балык тота башлыйм икән, сезгә монда җир казыйсы була. Шуңа күрә башламыйм. Бу кемгә әтидән киләме менә бу халык, геннар дип әйтәсез башладык. Әнидәнме бу? Билгеле икесеннән дә. Ләкин әти миңа үпкәләмәс, әнидән күбрәк миндә. Ул чынлап та бик каты халык. Каты иде. Ondan korkalar idi. Bizning avulda ortasında köpür var ya ağaç. Şundan iniş ağadır ya. Kış günü de patmıyor. No, köpürün büyüklüğü 2 metre yarımlar bulgandır indan. Onda işparantavik invalid salgalap kibit yirak tugul geltirip bağlarını kuturtup şunda dilesen işik yeriler indi. Bir zaman bular kuturtalar. Köprüden kim suğa sikirala? Kış günü bu. Senden bulma. Mena şul kirek indi. Mena şu söz kirek. Senden bulmayı degen söz kirek. Motivasiya mena men şu. Men sikirem indi. Sikirem de yügürem. Kiyiz itikten, bişmekten. Yani ne oldu? Mena meytem sikir almışsın dediler de. Sikirdim indi. Әни китә тегеләрне. Чөнки тегеләр фронтовиклар, алар бер нәрсәдән курыкмыйлар. Әнидән куркалар, әни дә фронтовик. Шуңа күрә әни тегеләрне тузгытып кайтып килә инде. Менә әнигез турында сөйләшергә, фронтовик дисез, әйме? Ул качан, ничә яшьтә киткән, ул ничек килгән ул анда? Минем әни менә Арча педучилищесы, ул безнең өчен хайран якын әйбер. Минем әни Арча педучилище. Ул Мәмсәдә туган, алар Ябашта торганнар аннары. Яңа Ябаш Кырлайга терәлеп тора. Арча педучилищесына укырга кергән ул. Ул вакытта инде сугыш алдыннан педучилищега укырга керү. Анда бит Ариф Ахунов та, Мөхәммәд Мәхәлевләр дә шунда укыган. Һәм аларны әни 2нче курста була. Үз теләкләре белән дип курсны фронтка алар. Добровольцы дип. Шул 2нче курстан ул фронтка китә. Аннары Бу ничәнче ел була инде? 42нче ел. 42нче ел. Аннары шул Курский догада да сугыша инде ул. Аннары Беларусь сазлыкларында әни сөйлидер инде. Фронтовиклар алар вообще сөйләмей сугышында. Әни дә бик аз сөйләде. Сөйләмиләр ялар. Күрәсең, күңелгә авыр булгандыр инде ул. Кыш көне дә катмый торган сазлыклар, ниндидер исән калган үй булса, анда я штаб, я госпиталь, я нәрсә, бездә шул арба өстендә ул кухняда, шуның янында йоклыйдыр йоклый. И аягына салкын тиеп, тез буыннары аның деформирующий артрит иде, гомере буе азапланды. И аны шуның белән демобилизовать иткәннәр инде. Ул кайткач аны колхозның партком секретарь итеп сайлаганнар. Ул вакытта бит парткомда машина да юк, ат да юк, аяклары авырый. Аны безнең авылга җибәргәннәр зав ясль мөдире итеп инде. Әти авыл советы секретаре ясль шире биткән.
Яңадан түзәргә кирәк. Аны сүтеп, шул әтияны ярдәмгә йөргән инде, читтән килгән кеше бит инде. Яңа яшел төзегәннәр алар бергәләп, һәм бергәләп яши дә башлаганнар. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта галим Рифат Җамал. Рифат әфәнде, менә әти-әни ул әлбәттә үзәктә, алар бер вакытта онытылмыйсыз әле, шундый яратып, шундый горурланып сөйлисез фронтовичка әниегез турында, әтиегез турында. Менә шушы әти-әни ничә бала тәрбияләп үстерделәр? Сез гаиләдә ничә бала идегез? Без 2 малай, 2 кыз. Субханалла, дүртәү истегез бит. Менә сез бик кызык фикер әйттегез. Мин кечкенәдән үк укый идем дип әйттегез. Менә ул белемгә омтылу мәктәптә башландымы ул? Менә ул кызыксыну һәм гомумән ветеринария белән кызыксыну. Юк, ул белемгә омтылу түгел бит. Нәрсә ул? Китап уку шул кадәр рәхәт әйбер. Мин беләм, мин үзем дә бик китаплар яратам. Миңа рәхәт булган. Кызыксынумы ул? Нәрсәсе ул? Кызыксыну. Менә мин бик күп балалар белән очрашуда һәр вакыт әйтәм, бу дөньяда нәрсәгәдер өлгерер өчен кызыксыну кирәк. Русча ул любопытство. Менә шушы әйбер миндә шул кадәр көчле, миңа бөтен нәрсә кызык. Минем шул кадәр күп теләп тә өлгерә алмаган, менә кичә генә кешеләр белән сөйләшеп тордык. Әйтәм, тәүлектә 24 сәгать бар. Шуннан аркылы чыгып булмый. Кызыксыну кирәк. Менә бу дөнья кызыксынсаң, ул шул кадәр кызык яшәү. Битараф буласың икән. Менә мин балаларга һәр вакыт әйтәм. Иң беренче әйберләрнең берсе ул кызыксыну. Әгәр сезгә кызык икән нәрсәдер. Мин гаять күп эшләр белән шөгыльләнгәнем. Мин төзү эшләрен бөтенсен беләм. Мин мичтә чыгара беләм. Минең принципларым беләм. Минем 250 төрле чәчәк бар. Минем тагын әллә нәрсә эшләшек килә. Мин бакча өен бер үзем төзедем. Фундаменттан алып абыйга кадәр. Мишен, нин билгеле акыл кирәк. Аннары китап уку ул ниндидер кызыксынудан булмады. Ул рәхәтлектән булды. Шул кадәр рәхәт юк. Тәм табу. Минем сеңелнең сөйләгәне бар. Әле без укырга кергәндә безнең авылда электричество да юк иде. Biz 3-нче класста вакытта гына кирде әле дизель. Сеңле әйтәдер, "Атай, ник узак хәзерлисең ул дәресен" дисәм, аның дәреслек астында тагын әдәби китабы да бар икән дип. Аны каша-каша ул вакытта фонарь белән юрган астында да укыйдыр. Уйлану, мышление билгеле шуннан килә. Ни өчен булай? Билгеле, ул бөтен кешедә дә булмый инде ул. Минем өчен иң көчле әйберләрнең берсе логика. Логика булырга тиеш. Ни өчен бу шулай? Ни өчен алай түгел? Ни өчен булай бу? Китаплар өйрәтә. Менә мин бер нинди кулланмалар уламыйча 7-нче класста вакытта безгә Ранадан килде инспектор. Сугыш турында мин бик укыдым. Ул вакытта авыл китапханасында сугыш турында китаплар гаять күп инде. Мин Мәскәү астында кайсы дивизия кайда торган, кем аның командиры булган, бөтенсен беләдем дигәндәй. Ул сорый, кем белә званиелар? Ничек дип, хәрби дәрәҗә. Мин санап чыктым. Ул бик гаҗәпләнде. Чөнки китаплар укыганда менә бит инде күреп торам. Отделение командиры, сержант, аннары взвод командиры, младший лейтенант дип. Шуңа күрә ул китаплар бик, менә мин хәзер әйтәм кай вакыт балаларга. Әйтәм бит сезнең миегез менә бу телефонда хәзер. Чөнки уйламыйлар, икене эшкә кушарга булса да, шунда карый башлыйлар. Кеше уйларга тиеш. Дөрес әйтәсез, шуннан да шулай. Ул автомат рәвештә шулай башлана. Гади генә әйберендә санап чыгарыр өчен тиз генә калькулятор эзли башлый. Ялкаулана. Ялкаулана. Бездә биологиядә, мин бит инде биолог, закон. Нинди орган эшләми, ул атрофируется. Күптән түгел бездә кунакта шулай галим
Инде өлкән яшьтә булуына карамастан шундый ут уйнатып торучы кунагыбыз булды, Абдуллажан абый Җәләлов булды. Милли җанлы. Сез аны бик яхшы беләсез. Һәм мин аңа шаккатып сокланып карап утырдым. Тамашачылар да шулай хәтерлидер әле. 90 яшьтән узып китсә дә, ләкин аның сөйләм теле төгәл, аның фикер йөреше төгәл. Һәм без менә сөйләшү вакытында мин бу әйберне инде башка чыганаклардан да укыганым, ишеткәнем, күргәнем бар ия. Ни өчен ул шундый? Чөнки баш мие һәр вакыт эшләп тора. Тренировка кебек, һәр вакыт нәрсәдер уйлап чыгара, нәрсәдер эшли. Я инде мин карт инде дип телевизор каршында утырмый, һәм нәрсәдә булса тренировка бара. Әгәр дә син шушы китап укугынан да ул баш миен һәр вакытта да тонуста тота. Шулай бит? Тонуста тота. Һәм әйтәсе килгән фикерем, сезнең менә шушы төрле якка да сәләтле булуыгыз, һәм менә теге 70 төрле һөнәрне дә яратуыгыз, ул әлбәттә баш миенең һәр даим хәрәкәттә булуындадыр да. Минем әйтә торган сүзем бар. Диванга яту җиңел, тору кыен булачак дип. Сез диванга ятмагыз дип. Менә әйтәм бит, мин фитнеска йөрим, юк вакытны бар итеп фитнеска йөрим. Чөнки әгәр дә йөрмисең икән, тонус төшә. Менә нәрсә ул тормыш? Тормыш ул биологический тормыш. Ул матдәләр алышы. Матдәләр кая алышына шул әйбер яши дип әйтергә була. Агачлар булсын. Менә тимер кисәге ята, ул яшәми. Анда шул ничек бар, шул килеш ул. Матдәләр алышы, менә кеше дип алсак инде. Ул кан йөришеннән тора. Бу кан килү йөрәктән тора. Менә шушы физик нагрузка биргәннән соң йөрәк көчлерәк эшләргә тиеш. Ул көчлерәк эшләй башлагач, кан ныграк тарала башлый. Йөрәк көчле эшли башлагач, кан иң беренче йөрәкнең үзенә бара. Чөнки ул шунсыз эшли алмый. Аннары икенче менә монда бара. Баш миенә. Баш миенә. Кеше әгәр дә шөгыльләнә икән, физик нагрузка бирә икән, ул уйлый да, аның баш мие дә эшли, йөрәге дә эшли, башка җире дә эшли. Менә шулай. Менә шулай галим сүзенә колак салыгыз. Юк, бу фәнни яктан. Әлбәттә, фәнни як, мин шаярт дип әйтмим, бу фәнни яктан исбатланган әйбер, ул шуннан да дөрес. Инде без киренгән медицина темасына керәбез икән, сез ветеринар. Шулай бит, ветеринар. Менә ул нәрсә сәбәп булды сезнең шушы ветеринария өлкәсенә кереп китәргә? Нәрсә мәхәббәт шушы өлкәгә каян барлыкка килде ул? Бу каян килде? Менә мин үземне тагын бер әйбер, мине тәрбияләгән әйбер дип исәплим, һәм безнең буынны, безнең алдагылардан. Ул терлек асрар өчен, терлекне асрар өчен пишәнне без үскәндә әтияни хәзерләмәде, алар эштә иде. Аны балачага бәрәңге җиреннән билчән җыеп, уфалланы тартып, төшкә кадәр бер уфалла, төштән соң тагын бер уфалла, шул тәрбияләдем. Мин генә җыймадым аны, бөтен балалар да җыйды. Җәй көне уч төбе ямь-яшел буладыр, татуировка кебек керә. Һәм сентябрьдә инде укый башлангач, пишәнгә йөрү юк, бер 2-3 тапкыр мунчада тир куып төшкәч, теге алланайды уч төпләре. Хәзергә кадәр хәтерлим, гәрләнгәнем булды. Уч төбе ямь-яшел, Казанга килдем, бер 10 яшьләр булган инде. Иң беренче эш китап кибетенә инде. Китап кибетенә кердем дә, карап торам. Сатучы килде дә тартты да алды китапны. Иди сначала руку мой ди. Култы яшел, ул юсаң да юмасың. Менә шул безне тәрбияләп үстерде. Менә ул түземлелекне миңа әйтәр син мин чынлап да тәүлекләр буе тормышы эшли аладыр инде. Ветеринарияга ничек килдегез? Мин реальный кеше булганмындыр. Чөнки мин үскәндә язучыларда күрмәм. Алар минем өчен әллә кайда Ходай кебек. Икенче каядыр өстә
Hem 3-4 класстан шигырь язсам да, мин бер кайчанда минем шигырем шагыйрьлек булырлык дип уйламадым. Хәтта әле 8 класста килеп чыкты күптән түгел, инде мәктәпкә кайтарып бирдем, Нусу мәктәбенә, күрше авылда Нусу 8 еллык мәктәбендә укыдым мин аннан. Яз бәйрәмендә шигырь язу конкурсында беренче урын алган 8 класс укучысы Корбанов Рифат бүләкләнә дип. Хәтта мәктәп буенча да җиңгәнмен, ләкин бер кайчанда мин шагыйрь булырга да, язучы булырга да хыялламадым да, уйламадым да. Галимнәрне шулай күргән юк. Алар да бит инде әллә кайда. Шулай инде. Һәм мин реаль, мин колхоз председателе булырга теләдем. Урлар өчен түгел, яхшы яшәр өчен. Авылым кешеләрен яхшы яшәтер өчен. Мен бит китаплар укыйм. Менә Орлов дигән хәзергә кадәр хәтерлим, Украинада Советлар Союзы герое булган, ул партизан, инвалид һәм социаль хезмәт герое да булган. Аның авылында үйләр керамика белән эшләнгән. Бездә юк. Мин хәтта авылның проектын да сыздым. Нинди булырга тиеш. Урамнарда койма да булырга тиеш, түгел чәчәкләр булырга тиеш. Ләкин шул вакытта терлек булырга тиеш. Алар өчен бакча артыннан юллар ясадым. Аның өчен реальный ул вакытта инде билгеле югары белем кирәк. Миңа әйтте, менә ветеринария институтына бар. Миңа күп кеше әйтте, ник син тарих филологиягә бармыйсың? Мин тарих минем хоббиларның берсе. Мин 4 класста 8-ге кадәр укып бетердем дәресләрне, 5 класста 10-га кадәр. Миңа гаять кызыксынадыр, миңа ул кызык шулай. Ник син бармыйсың? Әйтте, бернинди ветеринарияга теге әллә инде мәхәббәт тә юк, әллә ошау да юк. Әйтте, бардым, кирдем дигәндәй. Укып бетердем. Укыганда да бернинди фән турында да уйламам. Мин спортчы идем укыганда. Мин штанга буенча кандидат мастера спорта, тренировать иттем аннары институтны бетергәч, әле институтта эшләгәндә. Инде кандидатлык яклар алдыннан гына баш тарттым, чөнки илгереп булдым. Бары 24 сәгать. Институтны укыдым, кешеләр кебек яхшы укыдым, отличник та булдым. Җиңел бирелде. Җиңел бирелде. Мин ничектер шулай бүтән гомер хобби булды. Яшәдем уйнап кына. Хәзер күрәм, һәммәшем эшләнгән, уйлап кына. Миңа чынлап та минем бүтән гомер шул фән ул әйтә, совет вакытында шундый сүз бар иде. Заниматься наукой — это удовлетворить свое любопытство за счет государства. Мин җыенмадым. Институт бетергәч тә әле мөмкинлек бар иде. Каларга институтта, ул вакытта бездә әйтәләр, аспирантны студент сверхсрочник дип. Мәйтәм юк. Минем инде дипломны җитәкчем дә әйтеп карады. Аннары үземнең планнар бар инде. Мине Югары Руслан районына җибәрделәр эшкә. Мин анда совхозның башлык врачы булдым. Шуйдыр, миңа бөтен җирдә ошады. Мин бер җирне дә хурлый алмыйм. Миңа анда начар булды. Анда да әйбәт эшләдем дип әйтә алам. Бер тапкыр совхоз директоры планеркада әйтә, мен ди сиңа ди отсрочка алып кайттым ди 2 елга ди. Өйләнерсең, балалар ясасың, анда бөтенләй бармассың ди. Минем ди план армиягә барып эшне бетергә тиешим. Чөнки бездә ул вакытта кашып йөрү дигән әйбер практически юк инде. Бу минем планга туры килми. Мин әбезиндән да комиссия үтеп йөргән ик, шунда мен бер яшьти белән танышкан идем военкоматта эшләүче. Мин киттем шапырткына, ниндер эш белән баргач инде. Бер ярт алдым да, кирдем дә, мәтәм Равил брас чәй эчкәч, мәтәм миңа повестка язып бир әле син. Ул кеше ди, повестка
армиядан қалдыр деп келесің, повестка yazып бердім. Мен бітірге тілеймін башта. Чөнки армияға бармыйша үйлену ол бітілмей, тур километр ғана бер. Башқа планларда Бурышны үтәп қойырға керек. Ішіне бітіріп қойарға керек. Мен ол бурыш деген сөздеріне де яратмайм. Хезмәт итмәдем мин беркемгә дә. Хәтта халыкка гомерем буе тогры булдым бугай. Бары хаклыкка. Бурыш, мин бурышлы, мин ол сүзләргә бик ышанмыйм да, тиешле дип әйтер идем мин. Тиешле эшне эшләргә кирәк. Высокопарный сүзләрне яратмыйм. Мин һәм аларны күп сөйләгән кешеләргә ышанмыйм мин. Шуннан повестка алып кайттым да, аны бит әле директорга алып кайтып бирсәң, ул әйтә: "Как? Мин сиңа алып кайттым мин. Һәр шалтырата уланда." Мен командировкага киткән көтүп тордым да, аның орнына калган главбухка кертеп бирдем дә, ул приказ бирде дә, инде чәй эчәдер китү өчен директор кайтты. Ничек, нәрсә бу? Әйтәм, менә сез, әйтәм, отсрочка алдым дип ышандырганыгыз минем, әйтәм. Повестка җибәргәннәр аны, китәм инде мин. Бүген бездә бик тә кызыклы әңгәмәдәшебез, ветеринария өлкәсендә галим Рифат Джамал, ләкин күпләр аны әле шагыйрь буларак та, җырлар авторы буларак та беләләр. Менә шундый күп кырлы шәхес. Рифат әфәнде, сез үзенең мәктәп еллары, институт, ничек ветеринария өлкәсенә кирип китүе турында сөйли. Ә менә галим, ул институт бетерү бер әйбер, ләкин галимлек эшенә, фән эшенә кирип китү ул гомумән икенче әйбер. Армиядан соң, димәк, хезмәт итеп кайткач, сез инде гаилә кырдыгыз, шулаймы? Яисә фәнни эшкә кирип киттегезме? Минем диплом җитәкчем инде мәрхүм 90 тутырып мәрхүм булды. Кишлек кеше иде. Фатих Шакуров, әле хәлел җәфәте исән сау, Аллага шөкер. Минем тормышымда зур шулай ук роль уйнаган шәхес Хөлира Мөнираны. Менә шул кызыксынучы. Мин каядыр 4-нче курста, мәктәп институтта бетерәм инде, фәнни түгәрәккә дә йөргән юк. Йөреп барырга кирәк бит инде, нәрсә бу? Кем укыта 4-нче курста? Шул Хөлира Мөнираны паразитологиядән керәдер, аның янына бардым инде. Мәктәп мин түгәрәккә йөрдем. Аның кандидатский яклаган вакыты моның бик вакыты юк. Ләкин ул кайчан кил, шуны эшлә, мин моны бөтенсен эшлим. Шуны ул миңа әйтә, минем дип вакыт бик тар ди. Менә минем иремә дипломник кирәк, ул кафедра хирургияда, доцент Фатих Шакуров, шуның янына бара әле. Мин аның янына барып, ул миңа тема биреп, миңа кызык, мин чынлап та кич дими, төн дими эшләдем. Һәм тагын бер кызык әйбер, кафедрада, лабораторияда машинка бар иде. Мин машинкада печатьтер басырга өйрәндем. Һәм үземнең диплом эшен мин үзем машинкада бастым. Бастырдыгыз. Беренчедән ул мин хайран гына акча да экономия иттем инде. Эшләргә дә өйрәндем. Фатих Шакуров күреп тора, ярты дипломны тикшерде дә булган бу ди. Шул китаплар укыганлык белән мин яза беләм. Шулай телне камилләштерә китап. Яза беләм. Шуннан армиядан кайткач хәл белергә кердем инде. Фатих Шакуров янына. Ул әйтә, менә ди, монда bir laboratoriyada урын бар ди. Синең усидчивость бар. Яза да беләсең. Әйдә кил ди. Мәйтәм Фатих. Мин инде Комар хуҗага Зафит участкын булып барырга сөйләшеп кайткан идем. Фатих Шакуров, мин мәйтәм. Студент сорочник булып йөрергә җыенмыйм. Реально эшләргә кил. Фәнгә теләсә каян, теләсә ничек килеп булмый. Ошамаса шул көнне чыгып китә аласың син моннан. Шулай итеп ул мине записка белән җибәрде, архны энтомология,
отделына. Менә минем тормыш юлында ике кеше гаять зур роль уйнады. Аның берсе Фатышакурш, ул мине фәнгә алып керде. Икенчесе миндә мәрхүм шулай ук Шахинур Мустафин. Ул миңа иҗат калып. Ул Шахинур Мустафин дигән язучы булмаса, может, Рифат Жамал дигән шагыйрь дә татарда булмаган булыр иде. Ул мине шулай ук көчләп дигәндә. Әнә шикер киттегез сез әдәбиятка чынында сөйләгез шул турыда. Менә хәзер инде ветеринариядә мин гаять шундый шул кызыксынучанлык инде. Миңа менә минде мактанып әйтә алам, мин Советлар Союзының иң яшь ветеринария фәннәре докторы булдым. Советлар Союзының. 91-дә якладым. Инде мин кафедра мөдире идем. Чираклы рәвештә ниндер мәсьәләсе буенча Шахинур Мустафин килеп чыкты. Мин лицейдан чыктым, аста мине көтеп тора бер ир кеше, менә миңа Рифат Курбанов кирәк дип, мин язучы Шахинур Мустафин ди. Минем өчен инде Шахинур язучы Алла. Монда тормыйбыз инде, әйдәгез кабинетка керәбез, шулай сөйләшеп киттек. Мин бүтән язганны ташлап бардым. Минем инде ташларга дип хәзерләнгән бер 5-6 бит шигырьләр бар иде. Бу килмәгән булса, бер атна эчендә ташланадыр инде. Шуннан уйлап утырам. Менә мин ветеринариядә белгеч. Этнең аягы сыңганмы, сынмаганмы икәнне миңа рентген кирәкми. Мин сразу беләм. Бу да бит белгеч бит инде, язучы. Гомер буе язган булдым. Бу белгеч нәрсә дип әйтер икән? Күрсәтсәм. Шул. Бик озак утырдым мин, күрсәтим икән дип. Менә бу тартыну бер нәрсәгә ярый торган әйбер ул хәзергә кадәр бар. Кыенсыны, Мин бу кешене беренче һәм соңгы тапкыр күрәм инде, күрсәтим әле. Беткән дидегезме? Сез монда ерундай занимаетесь димәс инде ул миңа, мин моның йөзенә карап торам. Шуннан мин менә кай вакыт шигырьләр дә язгалайдыр әле дигән булып чыгардым, бирдем моңа. Хәзер карап утырам яннан, ул минем алда утыр. Бу бер о диде. Тагын бер о диде дә алайм әле үзем белән ди. Алыгыз ташлыйсы бит инде. Әле мин бер нәрсә уйламыйм да. Нәрсәгә ала? Бер атна 10 көннән килгән син шигырьләрне ватаным Татарстан гәҗитендә чыгарырга булдык ди. Мәйтем Шахинур. Минем Железный Курбанов дигән имиджем бар. Аңа бер кеше шаммайчак. Институтта бер кеше дә белмидер минем шигырь язган. Мәйтем кеше шаммастай сүзне чын булса да сөйләмәделәр. Юк, мәйтем, кирәкми дә, минем эшем бар, мин бөтенсеннән канәгать. Шуннан юк. Мәйтем, тегеләй дә булай, менә бу корректура инде ди. Мин эштән генә уйлыйм инде, бу бит район гәҗите түгел. Бу бит республиканың төп гәҗите, хөкүмәт гәҗите. Монда бит теләсә нәрсә чыгара алмыйм. Бу начар әйбер чыгарсамның бит инде редакторын җавапка тартачаклар. Неужели минем шунда шигырь диярлек әйбер бар икән инде? Шул инде мәйтәм ярар алайса. Шигырь чыкты, мин аны шулай буласын белдем инде. Бер заман берәү килә, миңа әйтә, Рифат Җан, анда Курбанов акча түләп шигырь яздыра икән дип сөйләр ди. Мәйтәм, мин аны шулай буласын белдем инде. Ләкин ул акча түләү андай әйберләр минем өчен гаять безнең гаилә инде ул сатучы дигән кешене без беркайчан тормыш елгасында баткан чаклар булды. Тик шулай да агымнарга ятып акмадым. Гомер булгач төрле хәлләр булды. Тик шулай шунсы хак сатылмадым һәм дә сатмадым. Бу минем өчен төп принципларның берсе. Шуннан инде әйтәм, Курбанов адый әйткәнсең икән, быдай әйтергә кирәк. Монда үзенә күрә булып килгәнме, китте минем шигырь, Шахинур
Менің шиғырын алып кете, менің редакцияларға шиғыр көтеріп ерген болмады. Менің шиғырны шығарғызы. Келе, я корректор алып келе, я шыққанын алып келе, біз оны моторғын айтып юабыз. Көңілін ішкергеш мен яңа шиғырлар оқимын, бұл яңадан алып кете. Шо айтып бір заман Шахинар айта, сеніңде бір китаплы шиғырың болды, енді айда китап шығарды. Мен айтам, Шахинар, мен бет, міне татарша ветеринария бойынша китап жазып отырам. Менің аңа уақытым жоқ. Керек мен. Оланы өзі редактор болып, өзі әуелеп шығарды. Қайсы китап? Олманда бар ма китап? Ие, міне ең бірінші китап, ең кішкене, ие, көңіл сөрелері. Аха, көңіл сөрелері, фанжама. Шуннан оланы мақсус шығарға екен. Çünkü Союзға кірер үшін, Yazушылар бірлігіне кірер үшін китап болырға дейір. Олар нечіктер параллель баралар. Фән біле, тігінде диссертация болырға дейір шында. Bir zaman келген Союзға кірге ғариза yazды. Мен айтам, Шахинар, кіші күлдірмейінді, нендей мен yazушы болайым. Мен айтам, менің іш арасында қағаз сырлаушы көп болыр ол. Шынлапта қадар ғайет көп бет. Yok. Сеңа да Илдар Юзиев өзе рекомендация береді. Илдар абай енді ол менің үшін шылай Алла болып қалды дегендей кіші боларақта мен бекірмайды. Мен айтам, Илдар Юзиев Радио Хаташта сеңа рекомендация. Мен айтам, ярар енді алайсы. Шылай айтып, ариза yazып, менің істе кетмейм әлі ол Союзға кірген. Мен бит профессор, зав кафедры нәрсе. Мен мұны бір шылмайым да, ойламайым да, қайыр кіріп шықтым идараға. Сұраулар бергеледілер. Шыққаш, қайыр дегенде яшырын тауыш бергеледілер. Bir zaman мен айтам, егер бұлар айтсалар, нәрсе жетмей бұл адамға. Профессор, доктор, фән докторы, нәрсе болмында бұталы бері. Құсытлік деген әйбірді қойбірсінде келіп шығар. Мен айтам, бұлар менің қаршы тауыш берселер, бұл бетінде базор бұла. Никлергіне бердім бұл ғаризаны, никлергіне не жетмеді деп өзімні сөге мен. Yok, біргіне тауыш қаршы болды бұға. Шылай тұрып мен Yazушылар бірлігі азиясы болдым. Міне бүгінгі күнде қатты Yazушылар бірлігі рәйесінің орынбасары болып. Бұл ижатқа, сәнгелтке болған мәхәббәт әлігі де баяғы ол шешмә кебек. Ол көңіл түріңден ұрғылып тұра екен, аны бір нендей сөзде, бір нендей тартыну да, бір нәрседе тоқтата алмай. Міне сіз нешек жазасыз дегілей болайыз. Мен бет шиғыр yazмын. Бала шақта yazадыр. Қағаз, қалам алып, отырып, шиғыр yazып. Мен бір грамм уақытта кеткен жоқ шиғыр. Келіп кішеде олып кілттейтіп, мен атыркеп кіне барам. Ол мақтану да түгіл, құлану да түгіл. Қой вақыттығы, менің қоян білеймен деген қазір актуалға айленді қызғанышқа қаршы. Әлі шінші күн Балташта оқыдым аны, елап отыралар деп мен сөйледілер. Соғыш тұрында, егет білақыз тұрында. Ол бүтінлей ең зор шиғыр енді ол менің баллада деп атым. Ял күні ішке келіп отырдым, татарша ветеринария бойынша китап yazам. Шонда нендер приспособление, қайын ағашынан ясаларға тиіш ол. Мына келіп кірді да бет. Кетті. Қол өлгірмей. Мына қол өлгірмей язам да қоям. Шол сағат ярым ішінде мен аны Беловекке көшіріп бітірдім. Мен аны яздым деп те айта алмайым. Теге көңілдегісін бұшату. Параллель келіп шығады теге Мұхаммед пайғамбарға үстен түштен деген кебек, бұл да мен үстен түштен деген. Шыннан да шулай, ол әлгі да баяға сіз бәлкім ашанмасыз, ләкин ол Аллах Тағаладан келедір деп ойлаймын мен өзім, әлбәтте. Сөзлер, шиғырлар жазыла екен, әгер де ол шулай үзіннен өзі ағып, үзіннен өзі қағаз бетіне төгіліп бара екен, ол жыр кебек дейлер, әйбет. Жырларыңыз бар ма? Бар, бір 30-лап бар болайым. Үш жырны Мерсейд жырлай. Соңға түлінен. Бір сені ол өзі дәкі yazды. Жырлар бар. Соңғы жырны мінәлі Рамил Миндияр жырлады. Сен мені сағынма деген шиғыр ел. Сен мені сағынма деген жырда болды ол. Мен яқшы болды деп есеплейм. Яқшы болды деп есеплейм.
Аның көйден де тора бит ул. Роза Мөхетдинова көй язды, романс. Һәм ул җырлый. Мин ничектер көй языгыз дип йөрмәдем, шулай туры килде инде менә. Әйтәм бит, везучий инде мин. Гел шулай булып яшәргә язсын сезгә, везучий, менә уңышлы булып яшәргә язсын. Җегет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип әйтәләр. Сез менә шушының бик матур мисалы, сездә 70 кенә түгел бугай ул һөнәрләр, күп кырлы. Инде менә тапшыруыбыз ахырында тамашачыларга нәрсә әйтер идегез? Бәхетле булсыннар. Бәхет бит ул бик шундый бәллүр бакал кебек, өстәлнең кырыенда торган бәллүр бакал кебек. Әз генә тайпылып китсәң дә, ул төшеп атылырга мөмкин, мин мондай юлларымда. Бәхетле дип әйтергә дә куркам. Чөнки белмим ниләр буласын. Иртәгесен биеп китәрменме? Әллә бүре булып килер уласым дип. Менә балалар китәләр ял итәргә. Алар кайтканчы инде энә өстендә кебек утырасың инде. Үч балам, 4 ыныгым, алар 3 пар, 4 ыныгым. Алар исән сау булса, менә бөтен кешегә дә телим. Ул әллә ни түгел. Менә бу дәрәҗәләр, бүләкләр, алар булса әйбәткән ишне. Шуңа карап сине бәялиләр дә, ләкин бәхет ул әнә гаиләнең исән сау булуы. Исән сау булуы. Димәк, тамашачыларга да шундый бәхет телисез. Шул бәхетне телим. Менә шушы бәхетегез сезне әле бик күп еллар сөендереп яшәсен, исән сау булып, ирешкән уңышларыгызның бәрәкәтен күреп, тагы да матур җырларга текстлар язып, күңел халәтегезне тамашачы белән уртаклашып һәм әлбәттә фән өлкәсендә дә уңышларыгыз белән сөендереп яшәргә язсын сезгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Үзегезгә дә зур рәхмәт. Инде чыннан да бик матур, бик мәгънәле сүзләр әйтте Рифат әфәнде. Бәхет ул менә безнең кулыбызда, янәшәбездә. Шушы бәхетегез сезне бер вакытта да ташламасын, бәхеткә төренеп яшәргә язсын. Шундый теләкләр белән мин бүген сезнең белән сау булашам, тагын бер атнадан очрашырбыз. Исән сау булыйк.